Адлер Тимиргалинның гомер буе материал туплаган миллият сүзлеге басылып чыкты. Әлегә беренче томыгына үзенчәлекле жанрларда иҗат иткән Адлер Тимиргалинның аңлатмалы сүзлеген берничә институт хезмәтенә тиңлиләр. Тулырак хәбәрчебез Гүзәл Алимова. Адлер Тимиргалин миллият сүзлегенә соңгы көннәренә кадәр материал туплый, шуны чыгара алсам, бик бәхетле булыр идем дип хыялланган. Әманәт итеп әйтеп калдырмаса да, кызы китапны бастыру өчен зур тырышлык куя. Мен бу китапны уже китап буларак кулга алгач, мен гилҗилап жүрим дигәндәй, күпме генә без йөреп карамадык, бу китапны чыгарабыз дип. Җыентыкны Татарстан китап нәшрияты бастыруга алынган икенчесен быел, 3нче томын 2018дә чыгарырга җыеналар. Миллият сүзлегенең тиражы 3200 сум тора. Яхшы әйбер кыйбат булырга тиеш дип җавап бирделәр миңа. Шуңа күрә карарбыз ничек сатылачагын һәм өстәмә тиражны чыгарырга һәрвакытта әзербез. Зәңгәр җирлектә көмеш төсендәге бизәкләр китапның тышлыгын язучының кызы эшләгән. Ирәнә алмамын инде дип борчылса да, язмаларын Адлер Тимиргалин тулысынча компьютерда җыеп калдыра. Ул идән бик шәп җыеп торган кеше түгел. Безнең гадәттә язмый торган кешеләр күбрәк чыга идән, редакциягә җөреп, үзен күрсәтеп йөрүеме. Ә ул гел эштә булган. Академиклар сүзлекләр чыгарып карадылар, ләкин аларда имеш шаккаткыч җитешсезлекләр күп иде. Гаилә, семья, аэропорттан ары китә алмадылар. Миллият сүзлегендә югалып баручы бик күп мәгънәле сүзләргә аңлатма бирелә. Күбрәк фәнни фантастикага өстенлек биргән Адлер Тимиргалинның әле кул язмалары да шүрлектә ята икән. Киләчәктә кул язмаларын бастырырлармы, якыннары әлегә хәл итмәгән. Гүзәл Алимова, Даниил Кенҗаев, Яңа Гасыр каналы.